Кайнар сәлам барыгызга да. Мин Илүзә Касыймова. Әйдә сөйләшәбез. Нәкъ менә шулай атала безнең әлеге подкаст. Бу Шәһри Казан гәҗитенең өр-яңа видеопроекты. Календар битләрендә һәм тәрәз артында безнең моңсу яңгырлы көз һәм бераз гына нәкъ менә әлеге чорда күңел төшенкелегенә бирелгән вакытлар була. Депрессиягә биреләбез, хандра диләр. Нәрсә соң ул гомумән көзге депрессия, көзге хандра? Бу сорауларга без әлбәттә инде бүген җавап табырга тырышырбыз һәм әлеге четерекле һәм мөһим эштә безгә ярдәмгә килер үз эшенең остасы Нигъмәтҗанова Гарафиева Чулпан Фидаил кызы, ягъни психолог. Хәерле көн. Хәерле көннәр, Илүзә. Ничек сезнең хәлләрегез? Исән-сау гына килеп җиттегезме һәм көз сезгә ничек тәэсир итә? Бик зур рәхмәт, Илүзә. Минем хәлләрем әйбәт. Сезнең хәлләрегез ничек? Исән-саумы? Кәефләр әйбәтме? Аллага шөкер, тик барыбер да көз үз эшен эшли һәм бераз гына теге күңел төшенкелеге булган чаклар булгалый дип әйтик әле. Әйе, килешәм сезнең белән. Чынлап та, безнең инде ишеккә шакып чын көз керде. Аяк бәреп. Аяк бәреп, әле быел без көзнең бик матур көннәрен күп күрдек. Аллага шөкер дип әйтәсем килә. Шуңа күрә психологик яктан сәламәтлегебез әле әйбәт иде. Әмма хәзер инде тәрәзәгә күз салсак, бүген шундый моңсу көн, чын көз. Һәм көз җитү белән психологик яктан безнең халәтебез дә үзгәрә. Менә бүген без сезнең белән бик четерекле теманы күтәрәбез, Алла боерса, ул инде көзге депрессия, көзге хандра. Һәм менә шушы хандрага килгәндә, безгә аны бит белергә кирәк. Нәрсә ул көзге хандра, көзге депрессия? Әйе, нәкъ менә шушы сорау, көзге хандра белән көзге депрессия ничек аерыла? Аларның симптомнары нинди һәм алардан чыгу юллары? Нәкъ менә бүген шул хакта сөйләшербез. Сөйләп китсәгез иде. Әйе, әйдәгез, Илүзә, шуның турында аралашык, аңлашык. Көзге хандра, менә шунардан башлыйсым килә. Ул инде безнең сезонлы күренеш, һава торышының үзгәрү белән бәйле. Безнең мәсәлән укудан, эштән арыганлык барлыкка килә. Бу халәттә берни эшлисе килми, кәеф юк һәм гадәти булган әйберләр шатландырмый башлый. Әмма депрессия ул инде күпкә авыррак халәт һәм аның төрле симптомнары бар. Менә хәзер сезнең белән шушы симптомнарга тукталып китик. Беренчедән ул йокы бозылу, яки гомумән йокысызлану, йокы качу, кәеф бозылу, үз-үзеңә ябылу, көч һәм аппетит югалу, яисә булмау, кешеләрдән, җәмгыятьтән качу, Читләшү. Әйе, менә читләшү, аралашырга теләмәү, гомумән менә җәмгыятькә чыгарга теләмәү дип әйтәсем килә. Үз-үзеңә ябылу, бикләнү. Әйе, үз-үзеңә ябылу, бикләнү, күкрәктә шундый авырлык хисе туырга мөмкин, баш авыртулар булырга мөмкин һәм башка соматик симптомнар. Менә нәрсә белән аерыла дигән җавапка мин булай дип җавап бирер идем. Менә бу көзге хандра ул гомумән безнең организм өчен, тормыш өчен нормаль табигый күренеш. Ни өчен? Чөнки сезон алмашыну сәбәпле безнең организмда һәм психикада стресс барлыкка килә. Һәм без шуны шулай кичерәбез. Депрессия ул инде диагноз дип әйтәсем килә психолог буларак, чөнки күп кенә очракта ул хроникага әверелергә мөмкин. Һәм депрессияны үзең генә җиңеп чыга алмыйсың, кызганычка каршы. Специалистлар ярдәме кирәк. Әйе. Шулай ук менә әйтеп киттегез бит әле, йокы режимы бозыла дип. Да йокысызлык барлыкка килә дип. Әгәр дә менә тагын да күбрәк йокы килсә, әгәр дә син мәсәлән 7 сәгать, 8 сәгать, 9 сәгать йоклыйсың да, синең йокың туймый ди. Бу нәрсә белән бәйле? Шулай ук депрессияның бер сәбәпчесе булып торамы? Билгесеме? Без бу ситуацияны ике яктан карый алабыз, Илүзә. Мәсәлән, психологик яктан һәм физик яктан. Физик яктан булса, димәк инде безнең организм арыган, талчыган, аңа ниндер витаминнар җитми. Мәсәлән, витамин D3 җитми, кояш әз булу сәбәпле, омега җитми, магний җитми, гормоннар әзәя.
безнең организмда серотонин, норадреналин, дофамин кебек матдәләр, гормоннар, алар бәхетне чиста рәвештә барлыкка китерәләр. Ә көз көне юк, кызганычка каршы, һәм менә шул сәбәпле безнең инде күп кенә очракта йокы килә. Урысча әйткәндәй, режим энергосбережения кабылы. Менә безнең телефонда да бар ул. Күзәткәнегез бардыр, әйме? Батарейка әзәя барган саен, телефонда менә шушы режимны кабызып була. Режим энергосбережения. Сары төскә әйләнәләр. Сары төскә әйләнә. Яисә инде җәнлекләргә килсәк, менә ул ою. Кирпе. Алар менә шулай көз җитү белән, менә салкыннар җитү белән нишләр? Йоклыйлар. Рәхәтләнеп язга кадәр йоклыйлар. Аларда да менә шушы энергияны туплау, Саклау режимы. Саклау, менә дөрес әйтәсез, Илюзә, энергияны саклау режимы кабына. Безнең организмда да нәкъ шулай ук көз җитү белән организм ул үзебезнең энергиябезне сакларга тырыша һәм иң беренче инде ул мелатонин гормоны күбәя башлый. Ул кешене йоклата. Димәк, көз җиткәч, безнең инде өстәлдә дә бераз гына үзгәрешләр күзәтелә бит. Монда фруктларда, яшелчәләрдә азая, димәк, витаминнар да шул рәвештә теге әзрәк керә дигән сүз организмга. Димәк, бу да турыдан-туры тәэсир итә дигән сүз. Шулай ук депрессиягә тагын көн, шундай моңсулану, яңгырлар булу, шулай ук күңел төшенкелегенә китерәдер. Бит. Нәкъ шулай, Илюзә, менә безнең кинәт кенә көннең яктылыгы әзәю, кояш яктылыгы җитмәве, ул алдан менә әйтеп киткәнемчә, безнең баш миендә серотонин, норадреналин, дофамин кебек матдәләрне эшләп чыгаруны киметә. Ул инде безнең организмда чиста булган менә бәхет гормоны дип әйтәсе килә. Ул әзәя башлый, чөнки мелатонин гормоны күбәя. Һәм без гомумән физик яктан активлык безнең кими, физик яктан. Психологик яктан да активлык кими, чөнки менә алдан сөйләшеп киткәнебезчә, безнең менә шундый энергияны саклый торган режим кабына. Шулай ук менә бу өлкәдә күп кенә төрле шәхесләр бар инде. Менә шушы теманы өйрәнгән шәхесләр медицина өлкәсендә дә, психология өлкәсендә, һәм алар уйлауча, менә безнең баш миендә көйли торган биологик сәгать бар икән. Һәм менә кояш яктылыгы азрак булу сәбәпле, менә шушы сәгать ул кузгала, начаррак эшли башлый. Кояш белән ул актив эшли. Менә без инде шушы кояш нурлары белән ничектер җылыланабыз, тулыланабыз, кәеф күтәрелә, һәм безнең биологик сәгатьләребез дә яхшы эшли башлый, актив эшли башлый. Һәм икенчесе инде ул менә шушы кояш яктысы, ул йокы, пульс, артериаль басым, кан давлениесе дип әйтик инде, өчен җаваплы торган баш миендә аерым өлкәсенә йогынты ясый. Мәсәлән, безнең давлениялар үзгәрә, безнең аппетит үзгәрә. Шулай ук менә шушы кояш яктысы белән гомумән көннең яктылыгы белән бәйле икән ул. Кайбер кешеләр бит әле бигрәк тә һава торышына бәйле, метео зависимый кешеләр дип әйтәләр инде аларны. Аларның бигрәк тә теге кискен кабул итәләрме шушы үзгәрешләрне табигатьтәге? Алар бигрәк тә авыр кабул итәләр менә шушы безнең һава торышының үзгәрешләрен. Алар инде менә физик яктан да, психологик яктан да авыррак дип әйтәсем килә, чынлап та. Элек шундый күренеш бар иде, без көз яки янда кыш җиткәч күчерә идек сәгатьләрне. Аның теге төгәл вакытын билгелиләр иде. Бу барыбер дә кешеләргә теге яхшырак тәэсир иткәндер, эш күрсәткечендә бәлки күтәргәндер, чөнки хәзер бик күп кенә кешеләр алар эшкә бармауның сәбәбен депрессия дип атый. Һәм алар аны теге турыдан-туры әйтмәсәләр дә, алло, минем депрессия, мин килә алмыйм, минем анда көзге хандра дип. Алар әйтергә мөмкиннәр, мин авырып торам әле, мин чирләп киттем әле дип. Бу чынлап та менә теге факт дип әйтергә кирәк, күп кенә кешеләр шушы депрессия, көзге депрессия аркасында эшкә барудан туктый. Берәр көннән дә бөтенләй отпуск алырга мөмкиннәр.
Әйе, Илюза, хәзер гомумән безнең җәмгыятьтә депрессия дигән диагноз ул еш очрый торган ситуация дип әйтәсем килә. Мин дә инде үземнең эшемдә дә, консультацияларда еш очратам шундый клиентларымны. Менә бу сәгать алмашуы чынлыкта әлбәттә ул тәэсир иткән, итә. Ни өчен? Чөнки сәгать алмашынганда безнең көн яктылыгы ул күбрәк була иде элек. Ә хәзер бит без эшкә барганда да караңгы, кайтканда да Караңгы. Әйе, без һаман караңгыда. Нинди ресурс булсын инде бездә? бездә? Якты вакытта без офиста утырабыз, я мәктәптән дә белем алалар, университетта укыйлар. Әйе, безнең баш мие эш белән бәйле. Һәм без саф һавага да чыга алмыйбыз. Мәсәлән, кем инде офисларда эшли, организацияларда эшли, аларның инде шул 1 сәгате бар обед вакыты. Шунда син ашап өлгерәсеңме, саф һава сулап өлгерәсеңме? Әйе. Шуңа күрә менә шушы көннең яктылыгы җитмәү, ул чынлап та бик авыр безгә тәэсир итә. Элек менә шушы сәгатьне күчереп безгә тагын 1 сәгать булса да мөмкинлек биргәннәр инде. Яшәү өчен. Әйе, кеше күреп калсын өчен, яшәп калсын өчен. Чөнки менә караңгы төшү, ул бит инде баш миенә дә шундый сигнал бирә. Көн бетте, йокларга кирәк. Әйе. Инде сигнал алдың, шуны эшлисең инде. Организм инде чынлап та менә йокы килә башлый, уже менә бер нәрсә эшлисе килми. Шуңа күрә депрессия ул хәзерге тормышның бер проблемасы да дип әйтер идем мин. Бигрәк тә хәзерге вазгыятың, чөнки телевизорлардан да, радиолардан да гел төрле яңалыклар һәм дөресен әйткәндә, теге чын яңалык ул начар яңалык дип әйтәләр бит әле. Чынлап та начар яңалыклар күп һәм әлеге инфо мәйданчык безгә барыбер дә начар тәэсир итәдер инде. Бу депрессиянең шулай ук тагын бер сәбәбе булып тора сыман. Шулай Илюза, менә бу инфо мәйданчык хәзерге дөньяда ул зур, ул күп төрле. Безнең бит инде радиода бар, телевидениеда бар, интернет бар. Менә интернетта нәрсә генә юк. Анда төрле мәгълүмат табып була. Күп кенә очракта менә шундый сорауда туа, ни өчен безнең әби-бабаларның депрессия булмаган? Әйе. Аларның вакытлары булмаган депрессиядә утырыр өчен. Әйе, көне төн эшләгәннәр алар. Алар көне төн эшләгәннәр. Алар инде таңнан башлап кичкә кадәр нәрсәдер дә эшләгәннәр. Иде, мәсәлән, алар бит инде җәнлекләрдә, хайваннарда тотканнар, яшелчәләрдә үстергәннәр, аннар колхозда да, фермада да эшләгәннәр. Менә безнең Ирем ягыннан Зәйтүнә Дәвәни сөйли, ул инде төнге, иртәнге 2дә торып, менә фермага барган. Ул хәзер дә менә йоклап китә алмый, чөнки аның менә уже организмы шул сәгатькә ияләшкән, шул сәгать белән яши. Хәзерге дөньяда безнең ярдәмчеләребез күп. Ул инде робот-пылесос, посудомоечная машина, стиральная машина. Әби-бабаларның андый бит булчылары булмаган, үзләре үз куллары белән барсын да эшләгәннәр. Алар инде органнар да җаны кайларым. Шул хәтле эшләп кара әле көне буяймы? Баланы да үстерергә кирәк бит, ашарга да пешерергә кирәк. Һәм алар чынлап кына әйткәндә органнар арып, ятып йоклаганнар. Һәм буш вакытлары булмаган. Безнең димәк буш вакыт бик күп. Әйе, безнең буш вакыт бик күп. Һәм без бик еш бәлки уйланабыздыр. Еш уйланабыз. Әйе, хәзерге заман кешесе ул күп уйлый. Ул кирәкме, кирәкмиме, но ул аны уйлый. Шуңа күрә психологик яктан төрле проблемалар барлыкка килде дә инде. Һәм менә хәбәрләр турында да күтәреп китәсем килә. Чынлап та менә шушы безнең социаль челтәрләрдә дә, интернетта да, инфо мәйданчыкларда да бик күп начар мәгълүмат хәзерге дөньяда. Элек менә шундый күренеш бар. Уй-фикер бар. Элек бит начар мәгълүматны радиодан да, телевизордан да, гәҗиттә дә бастырмаганнар, күрсәтмәгәннәр. Анда бары тик әйбәт, күңелле менә шундый мәгълүмат булган. Ничектер кешенең рухын күтәрә торган. Мотивация бирә торган. Менә мотивация бирә торган. Анда Дәвәт Исели инде электей радиодан анда безнең председатель анда бүген шундый көн, бүген безнең менә шундый
Задачалар ничек була әле? Эшләр, биремнәр. Әйе, менә бүген безнең шундый эшләр, биремнәр. Менә мәсәлән, анда Шәрәфиев бу колхозчы шундый молодец, ул булдырган. Менә сезгә дә тырышырга кирәк дип, менә шундый чыгышлар булган. Ә хәзер кайсы гына инфомайданчыкны ачма, анда бик авыр, безнең психика өчен бик авыр мәгълүмат. Анда хәзер киресенчә начар якны күрсәтәләр күбрәк. Әйе. Кемдер урлаган, кемдер үтергән, Аллам сакласын. Әйе, үлгән, Шундый әйберләр үтергән, бик күп. начар әйбер булган. Менә ул, беләсезме, ул менә статистика буенча андый мәгълүмат кешеләргә кызгырак та. Әйе. Яхшы мәгълүмат белән кеше кызыксынмый. Начар мәгълүматны кеше укый, кызыксына, комментарийлар яза. Мәсәлән, анда социаль челтәрләрне карасак, анда бит төрле публикациялар ясыйлар. Һәм менә гомумән начар мәгълүмат булган публикациядә иң күп комментарий. Кая анда ниндидер шатлыклы хәбәр, анда бер комментарий булса, шуның белән рәхмәт дигәндәй. Күп кенә хәзер масса күләм мәгълүмат чаралары шушы ысулны куллана. Теге начар яңалыкны баш биткә үк куялар. Һәм Әйе. исемнәре үк аларның кычкырып тора, менә шулай булган, булай начар, булай тегеләй дип. Һәм кеше шуны укый кирип, Әйе. һәм тагын депрессиягә бирелә. Әйе, чөнки Хандрага. анда тагын начар мәгълүмат, тагын Әйе. нәрсәдер булырга мөмкин. Без гомумән менә 24 сәгать бит инде безнең тәүлектә, күпмесендер без йоклыйбыз, күпмесендә инде без эшлибез, аралашабыз һәм без күбесенчә стресста, безнең организм һәм психика стресста яши. Шуңа күрә депрессиялар да күп. Шулай ук тагын бер стресстер мөгаен, ул социаль челтәрләрдә шундый бик уңышка ирешкән яшьләрне күрү, яки яшүсмерләрне хәтта 18 яшьтә мин инде 2 миллион эшләдем, минем үз квартирам бар, мәсәлән, үз фатирым, үз машинам, мин шундый теге успешный успех дип әйтәләр бит әле. Әйе. Бу шулай ук менә үз бәягыңне төшерә һәм шулай ук депрессиягә алып кирип китә аламы? Әйе, Илюза, әле ничек кенә. Беләсезме, социаль челтәрләр булмаганда, безнең менә бу самооценка, үз-үзебезгә ышануыбыз күпкә сәламәтлерәк һәм көчлерәк иде. Менә шушы социаль челтәрләр барлыкка килү сәбәпле психологик яктан проблемалар туды дип әйтик инде, һәм кеше бит инде ул чагыштыра, ул күрә. Әлбәттә, беренчедән ул күрә, карый, чагыштыра, һәм менә чагыштырып, ул инде төшенкелеккә бирелә башлый. Аха, менә ул квартира да алган, машина да алган, бизнес та ясаган, мин нәрсә эшләдем дип. Әлбәттә, инде бер карасаң, дөрес яктан ул мотивация булырга тиеш, ләкин безнең баш миебез ул информацияны, мәгълүматны киресенчә пессимист якка бора да куя, һәм менә без үз-үзебезне менә шулай ашый башлыйбыз. Әлбәттә, инде кәеф тә югала, шулай ук менә тормышның яме дә бетә башлый, һәм шулай ук менә шушы чагыштыру аркасында без үсмибез, менә кеше буларак үсмибез. Менә шул депрессиягә бирелеп утырабыз. Ничек менә барыбер дә көнләшмәскә, барыбер әйтәләр бит әле, ак көнләшү була, кара көнләшү була дип. Мин берсендә шулай ак көнләшү, кара көнләшү дип сөйләшә башлагач, бер психолог әйтте. Көнләшүнең аның төсе юк, ул бер генә төрле була диде. Бу чынлап та дөресме? Һәм ничек көнләшмәскә, ничек үз-үзеңне менә шулай ашамаска? Кешенең успешный успехын күреп. Ак көнләшү ул минем уйлавымча, ул мотивация. Менә син кешегә карыйсың, син аның белән сокланасың, хозурланасың һәм чулпан. Әйдә эшләп карыйк, бәлки синең дә килеп чыгар. Менә ул булдырган бит. Әйдә инде син дә эшләп кара. Чынлап та, бәлки менә без ниндидер яңа өлкәгә менербез, яңа уңышлар аларбыз. Менә ул ак көнләшү. Кара көнләшүгә килгәндә инде ул менә беренчедән ул кешегә карата нәфрәт хисе, шундый ачу хисе тыю, икенчедән үз-үзеңне ашау, үз-үзеңне бетерү. Менә син булдыра алмыйсың, синнән килеп чыкмый, менә ул булдыра дип инде. Менә бу көнләшү булмас өчен, минем фикеремчә, беренчедән рәхмәтле булырга кирәк. Менә шушы дөньяда булганна рәхмәтле булырга кирәк. Ул дөньяда булган әйбергә рәхмәтле булырга кирәк, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булырга кирәк, гомумән үзеңә рәхмәтле булырга кирәк. Син сау сәламәт, Аллаһка шөкер, хәлеңнән килгәнчә син нәрсәдер эшлисең, тырышасың. Әйе. Бу дөньяны ярата белергә кирәк. Һәм менә шундый мисал китерәсем килә.
Динле кешеләр, диндә булган кешеләр, алар, беләсезме, психологик яктан күпкә көчлерәк. Ни өчен? Мин 2019 елда бу темага магистрская диссертация язган идем һәм диндә психологияны дин ягыннан карадым. Экспериментлар үткәрдем безнең Казан шәһәрендә инде ул һәм дин белән бәйле булган кешеләр белән аралаштым һәм диннән ерак булган кешеләр белән аралаштым. Һәм шундый нәтиҗәгә килдем. Диндә булган кешеләр, алар тормыштагы төрле проблемаларга җиңелрәк карыйлар, җиңелрәк менә шушы тормыш сынауларын үтәләр. Чөнки алар гел менә Аллага тапшырган, алар менә беләләр, барсы да әйбәт булачак, без аны җиңеп чыгачакбыз. Һәм психологик яктан, чынлап кына әйткәндә, алар күбрәк сәламәтлерәк тә. Чөнки рухи яктан алар нык. Әйе, рухи яктан алар нык. Менә безнең ышану булмаган кешеләр, аны инде атеистлар дип атыйлар, әйеме? Алар бик тиз төшенкелеккә бирәләр. Һәм менә депрессия белән алар ишрак авырыйлар. Шулай ук еш кына ишеткән бар, көз һәм яз көне кешеләр ярсучанрак була дип. Бүген дә мисал өчен автобуста, җәмәгать транспортында килгән вакытта шундый бик үк мотор булмаган диалогка топ булдым дип әйтик, инде ишеттем шундый сөйләшүне. Кондуктор белән пассажир арасында низак килеп чыкты, ничектер акча түләгән вакытта тиз генә алганмы соң инде картасын. Шушы пассажир бәйләнә башлады кондукторга, син үз эшеңне генә белеп утыр, анда теләсә нәрсә әйтә башлады. Менә анда очраклар бик еш күренә, чынлап та көз һәм яз көнендә, бигрәк тә автобусларда кешеләр бик каты ярсучан, тиз генә кызып китәләр. Бу чынлап та менә шушы көз һәм яз айларында була торган әйбер белән һәм ни өчен бу шулай? Ничек кыш көне түгел, ни өчен җәй көне түгел мондай күренешләр? Күбесенчә әйе, мондай очраклар көз вакытында була, чөнки без кинәт кенә җәйдән көзгә керәбез бит. Җәй көне рәхәтләнеп, менә җиңел кием белән йөрибез, кояш яктырта, сәяхәткә дә барып кайтабыз, тәмле тымларда ашыйбыз, витаминнар, җиләк-җимешләр ашыйбыз, ресурслар күп безнең. Җәй көне менә безнең ресурслар күп. Көз җитүе белән ул безнең, беләсезме, гендер ягыннан да ничектер генетика ягыннан да безнең баш миенә кертелгән шундый установка. Янәсе, көз ул күңелсезлек, сагышлык, ниндидер салкынлык, менә инде авырлык, тормышның яме бетә. Җырларда шундый бит. Менә тагын көчләр җитте. Әйе, җырларда да. Дөрес, Илеза, җырларга да менә күз салсак, анда да менә шундый депрессивный җырлар. Беркемдә көз җитте, сары яфраклар кыйла дип, беркемдә шатланып җырламый. Киресенчә, анда аерылышулар да көз көне була, мәхәббәт тә именно көз көне китә бит, ул җәй көне китми. Яз көне килә, көз көне китә. Шуңа күрә безнең уже генетикада да, безнең менә психологик яктан да шундый бер картина бар. Янәсе, көз көне барай бер начар. Ул безнең, беләсезме, шундый установка барлыкка килә, выжить. Менә көз көне, кыш көне әле ничектер менә яңа ел хисләре белән, бәйрәм хисләре белән. Әкияткә ышанып йөрисең. Әкияткә ышану, кыш бабайга ышану, күңел нәрсәдер көтә. Чөнки безне бала чактан ук шул мөхиткә кертәләр, өйрәтәләр, күрсәтәләр. Янәсе, кыш ул ниндидер бер мөгъҗиза. Әйе. Көз көне нәрсә бар соң? Юк. Кыз көне бәрәңге бакчасы. Бәрәңге бакчасы, әйе. Уку башлана, тагын стресс. Стресс, балалар өчен стресс, ата-аналар өчен стресс. Эштә дә моңсу, тәрәзәдән карыйсың, яңгыр ява, салкын, әйме, туңасың, авырыйсың, иммунитет төшә. Шуңа күрә көз инде ул, мин аны жәлләп тә куям инде кайвакыт. Bütün начар сыйфатларын үзенә җыйган да, туплаган да, утырып тора, җаныкаем, әле монда көзге депрессияда дип әйтәләр. Шулай ук менә мәхәббәт тә көз көне китә дип әйттегез бит инде. Димәк, аерылышулар да көзгә күбрәк туры килә. Әйе, менә статистика буенча иң күп аерылышулар хатын-кыз һәм ир арасында конфликтлар, проблемалар көз көне һәм яз көне. Яз көне язның башында барлыкка килә, кыштан соң. Менә шундый авыр, бик озак кыштан соң хатын-кызның һәм ир кешенең психикасы түзми.
Әле менә психологка да бармасалар, ул җыела һәм бер мәлдә шартлый да, яз бит әле ул менә яңа тормыш башлау кебек шундый бер сезон дип әйтәсе килә. Һәм шуңа күрә инде күп кенә очракта аерылышулар да шунда барлыкка килә. Бер яктан кызганыч әлбәттә, тик менә кызык булып китте. Ничә кеше шулай аерылыша һәм ничә кеше үзләренең гомерләрен нәкъ менә көз айларында бәйләп җибәрә икән. Менә статистиканы Алла боерса без карап куербыз һәм тагын шушы темага бер әйләнеп кайтырбыз әле сезнең белән. Мөнәсәбәтләр темасын Алла боерса, сезне чакырырбыз. Алла буйырса, Илүзә, Әйе. бик кирәк тема дип әйтәсем килә, име? Аны күтәрергә кирәк һәм без аны Алла буйырса күтәрербез. Әлегә бераз гына моңсуырак темага сөйләшүебезне дәвам итәбез. Депрессия, хандра турында. Ә менә шушы депрессиядан ничек чыгарга? Нәкъ менә көзге депрессиядан. Көзге депрессиядан ничек чыгарга? Беренчедән, без инде менә бу кояшлы булган көннәрне беләсезме, саклап калырга тиеш үзебезнең күңел түрендә. Кояшлы көннәр бик күп булды быел, Аллага шөкер. Әле ничә 7 октябрьгә хәтле иң соңгы менә кояшлы көн ул 7 октябрь иде. Әбиләр чуагы дип әйтәбез бит инде без аны. Кояшлы көннәрдә күбрәк урманда булырга дип киңәш итер идем. Табигатьтә. Әйе, менә үзем дә әле менә кайсы көнне генә урманда йөрдем, аның һавасы да нитра. Әйеме, шуң кадәр ул файдалы дип әйтәсем килә, чөнки ул безгә иммунитет ягыннан да файдалы, психология ягыннан ул шулай ук безнең гормоннарга влияет итә, безнең гормоннарны вырабатывать итә. Һәм спорт белән шөгыльләнергә, әлбәттә инде физик яктан үзебезне сәламәт булдыру өчен спорт белән шөгыльләнергә кирәк, дөрес тукланырга кирәк. Илүзә, менә бу шулай ук бик мөһим. Витаминнар белән бай җиләк-җимешләр, яисә инде тәмле, файдалы, үләнле шәйләр дә кулланырга, эчәргә кирәк дип киңәш итәр идем. Ул безнең иммунитетны гына түгел, психологик яктан да менә үләнле шәйләр алар тынычландыра. Тагын Җиңел углеводларны бөтенләй рационнан алып атып торырга монда. Чипсыларны, шоколадларны, алар шулай ук депрессиянең бер сәбәбе булып тора бугай. Була. Әйе, ансы да булырга мөмкин. Әлбәттә инде үзебезне шатландырыр өчен берәр тәмле тортик, пирожный, ансы ярый дип әйтим, ләкин һәр нәрсәнең чамасы, чамасы булырга тиеш. Шулай ук мин тәкъдим итәр идем массаж, чөнки массаж ул кан әйләнешен яхшырта һәм баш миен тукландыра. Витаминнар белән менә безнең кан йөрү сәбәпле баш мие яхшырак эшли башлый. Баш миенә күбрәк кислород килә башлый. Күбрәк кислород килә һәм инде гомумән шуң белән бәйле безнең кәеф тә күтәрелә. Тагын нинди фикерләрем бар минем. Беләсезме, мин менә булай дип әйтер идем, яңа кызыклы һөнәр табу. Җәй көне гомумән безнең ниндидер яңа һөнәрләр белән эшләргә, кызыксынырга вакыт юк. Без я сәяхәттә, я без авылда чыбутыйбыз. Көз көне инде вакыт күп булу сәбәпле, менә минемчә яңа һөнәрдә үзеңне табу ул бик файдалы. Һәм гомумән үзеңне тормышыңны ниндидер яңа, якты, матур төсләр белән бәйләү, шушы төсләрне кертү, күп кенә чараларда катнашу, җәй көне шулай ук вакыт булмау сәбәпле һәм күбесенчә бит инде җәй көне алай концертлар да булмый, театрлар да булмый. Сезон бит ябыла. Театрлар шулай ук ябыла. Көз көне яңадан ачылалар. Шуңа күрә менә күрәсезме? Бөтенесе дә бәйле бер-берсенә. Бәйле, бөтенләй бер шундый бәйле, аны менә күзәтсәң, күп кенә әйберләрне күреп була. Шуңа күрә менә көз көне күбесенчә инде театрларга йөрергә, концертларга йөрергә, төрле мастер-класслар хәзер бик күп төрле специалистлар үзләрен ачалар, үзләре менә безнең җәмгыятькә күрсәтәләр һәм иң мөһиме акчаң булу сәбәпле, менә акчаң булса, теләгең булса, бу депрессияны җиңеп була. Асуллары бик күп. Мисал өчен, әгәр дә сез элегәндә рәсем ясарга яраткансыз ди, һәм бераз гына бу эшне оныткансыз икән, әгәр дә инде теләгегез бар икән, вакытыгыз бар икән, шулай ук менә көз көне әлеге эшкә кире кайтырга менә дигән мөмкинлек, менә дигән вакыт рәсем ясарга мөмкинсез, яки анда башка төрле яңа кызыксыну белән шөгыльләнеп карарга була.
Ул беләсезме, менә самооценка ягыннан да, үз-үзеңә ышану ягыннан да ул бик файдалы терапия дип әйтәсем килә. Мәсәлән, кайчандыр еракта калган, онытылган шөгыль, хәзерге көндә аны булдыру, башлап җибәрү ул яңа ресурслар бирә. Авыр халәттән, депрессиядан, хандрадан табигать шулай ук зур ярдәмче дидегез, име? Шулай ишеткәнем бар. Әгәр синең ниндидер проблемаларың килеп чыга икән, яки гомумән хәлең бетә икән, агачны кочаклап торырга кушалар. Хәтта шундый методикада бар дип ишеткәнем бар. Агачны кочаклап, син энергия туплыйсың. Бу чынлап та дөресме һәм агачлар безгә ничек ярдәм итә ала? Бу дөрес фикер, Илюзә. Мин шатмын сез менә бу фикерне фикер белән бүлешкәнегез өчен, бу теманы күтәргәнегез өчен. Чөнки без кешеләр табигать балалары. Нинди генә матур, зур йортларда торсак та, безнең күңел табигатька тартыла. Һәм табигать ул үзенә бер табиб. Чынлап кына әйткәндә, күп кенә үләннәр менә кулланабыз бит инде, яме? Ул бит инде табигать биргән, Аллаһ Тәгалә биргән үләннәр, һәм ул үләннәр чынлыкта безне терелтәләр, безгә ярдәм итәләр. Табигатькә чыгып, үзеңне психологик яктан да сәламәтләндерү мөмкин. Аның өчен төрле техникалар бар, төрле упражнениялар бар. Менә сез әйтеп киткәнчә, агачны кочаклап тору да 1 минут булсын, 2 минут булсын, ул безне психологик яктан тынычландыра. Ул безгә менә ниндидер беләсезме, шундый өйгә кайттым кебек хис бирә. Һәм яңа уй фикерләр дә табигатьтә барлыкка килә. Яисә инде ул йөгерү вакытында барлыкка килә яңа уй фикерләр, шуңа күрә күп кенә кешеләр чабырга кушалар. Физик активлык булырга физик активлык вакытында баш мие безнең яңа матдәләр тудыра, барлыкка китерә, яңа уй фикерләр, безнең ресурслар барлыкка килә. Шуңа ук табигатьтә дә шул ук хәл. Шуңа күрә күбрәк табигатьтә булсак, табигатьтә инде ул җәй көне, әйме, күбесенчә менә җиләк пешкән чак, анда юкәләр чәчәк аткан чак, файдалы да бер яктан, әйме, юкәнең чәчәген дә җыябыз, җиләген дә җыябыз, ашыйбыз да, һәм психологик яктан да сәламәтләнәбез. Менә шушы көзге чорда кемнәр күбрәк менә сезгә мөрәҗәгать итә? Балалар бармы араларында һәм хатын-кызлармы, ир-атлармы, кемнәр менә бирегә сезгә күбрәк килә? Психологик яктан карасак, депрессияга күпкә хатын-кызлар бирелә. Чөнки алар эмоциональ кешеләр, ир кешеләр бит инде алар тыныч, алар сабыр, аларның логика, менә мантык, алар күбрәк инде менә шуның белән бәйле, ә хатын-кызлар алар эмоциональ. Һәм хатын-кызлар гел алар күп уйлый да сыман. Мәсәлән, йокларга яткач та һәр вакыт без мисал өчен иртәгә нәрсә киям икән, ниндирәк образдан эшкә барырмын икән дип уйлап ятасың, һәм монда барырга кирәк, тегендә барырга кирәк дип, үз-үзеңне тагын да эшкә җигәсең, хәтта төнләдә. Монда инде чынлап та депрессия яки хандрага урын бар. Үз-үзеңне шунда алып керәсең сыман. Без хатын-кызлар гомумән күп энергия бетерәбез. Шулай уйлап. Уйлап та, чабып та, хәзерге җәмгыятьтә бит инде ул хатын-кыз менә шундый бер герой дип әйтәсем килә, яме? Ул балада таба, кияүгә дә чыга, бизнеста алып бара, каядыр да укый, нәрсәдер эшли. Уң шун хәтле күп функциялы хатын-кыз, һәм әлбәттә инде менә шушы функцияларны булдырыр өчен күп энергия кирәк. Аның өчен күп уйларга кирәк. Әле монда эмоцияларда бөтен энергияны ашый, чөнки хатын-кыз бит инде ул кайгыра, булдырып чыгаммы, монсы буламы, тегесе буламы дип. Шуңа күрә чынлыкта хатын-кызларның әлбәттә депрессиялары күпкә ничек дип әйтим, яктырак. Күбрәк. Хатын-кызлар арасында депрессия күбрәк була. Әмма мин инде практик психолог буларак, хәзерге безнең менә дөньяда күп очракта ирләр белән дә эшли башладым. Безнең ирләр, алар психологка мөрәҗәгать итәргә яратмыйлар. Чөнки аларны инде кичкенәдән өйрәтәләр, еларга ярамый, ир-атлар еламый дип эмоцияләрен күрсәтмиләр. Бу шуның белән дә бәйледер бугай. Нәкъ шулай, шуның белән бәйле Илюзә. Һәм менә шушы установка белән алар гомер буе яшиләр. Һәм статистиканы карасак та, менә безнең медицина ягыннан
ир кешеләр йөрәк авырулары белән күбрәк авырыйлар һәм шушы тормыштан китеп баралар. Чөнки йөрәктә бөтен нәрсәне саклыйлар, җыялар. Йөрәк бит инде түзә алмый, ул мәңге һаман аны үзендә тота алмый һәм бер мәлдә ул туктый. Шуңа күрә менә шундый ирләр арасында йөрәк авырулары булмас өчен психологик яктан эшләргә кирәк. Әмма олы яшьтәге ир-атлар моны аңламаячакта. Яшь егетләр алар хәзер психология белән кызыксына һәм үз өстеннән бик күп эшлиләр. Менә минем практикада да клиентлар арасында бик күп ир егетләр. Бу ир егетләр менә үзләре белеп киләме, әллә аларның хатын-кызлары, инде хатыннары, бәлки туганнары да җибәрәдер? Төрле вакытлар була Илүзә, чынлап әйтәм ансың, кай вакыт инде хатын-кызлар да ирләре өчен кайгырып, ничек аларга ярдәм итә белмәү аркасында, яисә инде мәсәлән алар минем белән таныш хатыннарым, миндә консультациядә булдылар, алар миңа ышаналар, мин инде ышанычлы специалист итеп күрәләр дә, үзләренең ирләрен миңа Ышанып тапшыралар. Ышанып тапшыралар һәм чынлыкта менә күп кенә очракта мин рәхмәт хатлары да алам хатыннарыннан. Чулпан Фидаиловна, бик зур рәхмәт, иремнең кәефләре күтәрелде, аның мотивациясе барлыкка килде, ул тормышын үзгәртә башлады дип. Чөнки ир кешегә хатын-кызга сөйләргә авыр бит ул, хатыныңа әле. Монда хатын-кыз дип тә алмыйбыз, әмма хатының алдында җылап утыру. Ул бит инде нинди күренеш. Безнең башка бөтенләй сыймый инде бу. Безнең менталитетка бөтенләй туры килми дип әйтергә Туры килми, гомумән, Илүзә, ничек инде ир башың белән хатының алдында син елап утырасың, пешмәгән кабак. Әле дусларың да белсә шуның турында. Әле дусларың да белсә, шуңа күрә бөтен нәрсәне үз эчебездә тотабыз. Монда инде психологка килеп, алар менә бушаналар, алар күңелләрен ачалар. Әлбәттә җиңел эш түгел, ләкин менә шушы бушану, үзеңнең сорауларыңа җавап таба алу, үз өстеңнән эшләү, ул чынлыкта файдалы результатларга китерә. Сезгә килгән кешеләр арасында, ягъни клиентларыгыз арасында менә балалар бармы? Һәм балалар һәм олылар арасында берәр төрле аерма бармы шушы көзге депрессия буенча? Аларда ничек менә ул чагыла? Мин балалар белән дә эшлим. Ул инде кичкенә яшьтәге балалар булырга мөмкин, 4 яшьтән алып, мәктәп укучылары. Һәм симптомнарга килгәндә, менә депрессиянең симптомнарына килгәндә, анда ниндидер аерылу юк. Балалар шулай ук көйсезләнә башлыйлар, аларның аппетитлары югала, хәле бетә, күңелсезләнә башлыйлар, йокылары кача. Мәсәлән, аларның бит инде яраткан уенчыклары була, ниндидер шөгыльләре була, һәм депрессия вакытында бу шөгыльләр, бу уенчыклар бүтән шатлык һәм рәхәт хиссен бирми аларга. Менә алар гел йылыйлар, гел нәрсәдер аларга ошамый. Ул беләсезме, кризис белән дә охшаш. Шуны да әйтмәкче идем, 3 яшьтә ниндидер кризис бар дип белән балаларның. Әгәр дә әле икесе дә бергә туры килсә, бу бөтенләй комбо була инде. Бик каты комбо була бу, ата-аналарга сабырлык. Шуңа күрә менә аның симптомнары кризис белән бик охшаш, бәйле дип тә әйтәсем килә. Кризис бит инде ул җәй көне барлыкка килми, ул күбесенчә шулай ук яз-кыз барлыкка килә. Шуңа күрә симптом ягыннан аерылу юк. Әмма балалар, олылар кебек үз хисләрен, хис кичерешләре турында аулы рәвештә аңлый алмыйлар. Һәм хәтта үз эчендә булган менә шушы хисләрне алар аера да, аңлый да алмый балалар. Без бит инде олылар барыбер аңлыйбыз, нинди хис кичерешләр булганы турында сөйли алабыз, ә балалар аны аңлый алмый. Һәм кичкенә балаларда күбесенчә депрессия күренешләре соматик симптомнар белән бәйле. Мәсәлән, иммунитет төшә, алар еш авырый башлыйлар, аларның хәлләре юк һәм аллергия барлыкка килә. Димәк, балаларга ниндидер дарулар биргәнче, башта әле аның эмоциональ халәтен, психологик халәтен бер анализлап чыгарга кирәк. Иң беренче башта без аны психологик яктан анализлыйбыз һәм инде соңыннан әлбәттә табибка
психологка мөрәҗәгать итәбез. Шулай ук балалар бит әле ул теге үзләренең хис кичерешләре менә аңламый дидек бит әле. Мин мәсәлән ачулы һәм миңа ачуны яшәргә кирәк шушы хис белән диеп бераз гына, аннан соң мин бәхетле һәм шушы бәхетне кичерергә кирәк дип алар теге аңлы рәвештә эшләми әлеге эшне һәм менә шушы өлкәдә, шушы вазгыятьтә бераз гына булышу өчен Головоломка мультфильмында карарга киңәш итер идем дип әйтәсем килә, чөнки чынлап та биредә яшүсмернең төрле эмоцияләр белән үз-үзен тотышы күрсәтелә мәсәлән. Бу минем иң яраткан мультфильм. Мин аны күп кенә очракта үземнең балаларыма, клиентларыма, яисә инде ата-аналарга карарга тәкъдим итәм. Чөнки анда менә баланың психологик яктан үсүен, аның эмоциональ яктан үзгәрүен бик яхшы күрсәтәләр. Һәм чынлыкта бала ул бит инде төрле эмоциялар белән яши. Ул да кеше. Ул да безнең кебек кеше. Ул да төрле эмоциялар кичерә. Без инде олылар ул эмоциялар белән эшли беләбез. Аларны ничектер контрольдә тота беләбез. Бала ул бит еласа елый, кычкырасы килсә кычкыра. Ул менә нәрсәдер аңа ошамаса, ул аны сразу әйтеп бирә. Ул ярый инде, юк, нормально. Тик уйлап тормый бит. Ой, юк, мин җавам ишетә торыйм әле. Әтияне теге начар булмасын. Ул андый уйлар белән яшәми. Ул андый уй фикерләр аның баш миендә барлыкка да килми. Шуңа күрә ул вакытында. Шуңа күрә менә психосоматик яктан алар эмоциональләрен чыгару сәбәпле алай бик авырмыйлар. Әйеме? Чөнки эмоция чыга. Менә момент. Акыра да ул, җылый да ул, аннар 5 минуттан карасаң ул инде елмайган, аның кәефе әйбәт, ул инде курчак уйный, ул менә шушы эмоциялары белән яши. Һәм ул шулай яшәргә тиеш тә, чынлап кына әйткәндә, ул эмоцияларын яшермәскә тиеш. Менә яшерә башласа, кайвакыт бит инде ата-аналар өчен удобный ребенок дип әйтәбез. Менә шундый термин бар. Иң яраткан бала ул менә шундый удобный ребенок. Еламый да, акырмый да, бер нәрсә дә сорамый да, тыныч кына, елмаеп кына, дип кенә тора. Ләкин психологик яктан ул бик авырулы бала. Һәм үсә төшкәч ул аның күренәдер әле шундый икән. Үсә төшкәч инде ул аның бик авыр менә җәмгыятькә кереп китү аңа бик авыр булачак, үзенең хыялларын чынга ашыру бик авыр булачак, ул депрессиягә дә күпкә еш биреләчәк. Шуңа күрә менә бу мультфильмда анда бер эпизод бар, кая бәхет эмоциясы, ул инде бары тик шатлыклы, матур, менә шундый көннәрне, хатирәләрне саклый инде, менә шулай яратып кына, инде кадерләп кенә, начар хатирәләрне ул юк итә. Бик ерак, ниндидер бер чыланга җибәрә. Һәм мультфильмда күрсәтәләр, ул дөрес эшләмәгәнне. Ул чынлыкта шулай психология яктан карасак та, бала төрле эмоцияларны кичерергә тиеш. Шушы эмоциялар аша үтәргә тиеш. Иң мөһиме инде ата-аналарны моны аңлау һәм вакытында балага ярдәм итү. Психологик яктан тотрыклы кеше булып теге формуларсын өчен бөтен эмоцияләрне дә вакытында кичереп барырга кирәк. Нәкъ шулай. Нәтиҗә чыгарып куйдык шундый гына. Молодцы. Иратлар эмоцияләрне менә шулай чикләп тора дидек бит әле. Бездә бит хатын-кызларда кайбер вакытта бик тә елыйсы килгән вакытлар була. Без инде түз, аннары кайткач еларбыз диеп, теге бер киштәгә алып куябыз да, аннары соң кайтып еларга кирәкме әлеге эшне эшләргәме? Әлеге эмоцияга кире кайтыргамы? Һичшиксез кирәк дип җавап бирәсем килә. Әлбәттә инде менә ниндидер бик мөһим вакыйга булганда, ниндидер мөһим кешеләр алдында булганда без бит инде елап басып тора алмыйбыз, әйеме? Менә минем елыйсы килә, мин хәзер елыйм дип. Нәрсә уйлыйлар инде безнең турында, әйеме? Җибеп төшкән, бу елап утыра, елак дип уйлыйлар инде. Безнең әле үзебезне кимсетәсебез килмәй. Шуңа күрә кайвакыт үзебезне тотып калырга кирәк. Чынлыкта менә без үзебезне тотып калабыз. Һәм инде тынычлан, хәзер без елый алмыйбыз. Хәзер менә үзеңне җыерга кирәк, үзеңә ышанырга кирәк, ниндидер булса җавап бирергә кирәк. Яисә инде гомумән чыгып китәргә кирәк, әйме? Бу темадан, бу сөйләшүдән, әмма кайткач без шушы
авыр хискә кире кайтабыз дип үз-үзебезгә шундый установка бирергә тиешбез. Ни өчен? Чөнки менә шушы чыкмаган эмоциялар, алар җыелалар һәм бер мәлдә психосоматик авыру китереп чыгарырга мөмкиннәр. Менә Димәк, бу зур берәр проблема. органга китереп бәрергә мөмкин әлеге эмоцияләр. Именно эмоциялар безнең төрле органнарга китереп бәрәләр һәм беләсезме, ул шундый бер сигнал, безнең баш миеннән сигнал. Тукта әле, уйлап кара әле, менә шундый проблема бар. Син ул проблеманы шишмәдең, син һаман әле шул проблема белән яшисең. Шуңа күрә менә статистика буенча безнең психосоматический авырулар бик күп. Хәтта табибларда күп кенә очракта психологка җибәрәләр. Шулай ук бит әле эмоцияләрне ни өчен кичерергә кирәк үз вакытында дип уйлыйм. Паник атакалар бар бит безнең. Теге модный итеп әйткәндә хәзер атаческая паникалар. Мин әлеге терминга бөтенләй теге салкын карашта идем, нәрсә икәнен гомумән белмидем. Тик берничә ай элек дип әйтик, бәлки теге җыелып килгәндер инде, кичермәгән, менә бер киштәгә алып куйган эмоцияләр шулай ташып чыктылар һәм бер заман тик утырып торган вакытта йөрәк тук-тук-тук-тук тибә башлады. Мин нәрсә икәнен башта аңламыйм. Йөрәк бик каты тибә. Хәтта теге сәгать күрсәтә, йөрәгегез теге дөрес типми бугайды 147-гә менде дигәндә. Шуннан хәзер мин инде уйлыйм башта, бәлки бу кан басымы гына күтәрелгәндер яки төшкәндер дип киресенчә. Шуннан соң монда ничектер күкрәк өлешендә авыр була башлады. Аннары соңына аңладым. Димәк, бу минем теге кичермәгән эмоцияләрем шулай үзенең сигналларын бирә дип, булай уйлап карасаң, барысы да бик теге яхшы, бер нәрсә дә үзгәрмәде сыман. Ни өчен менә шулай була, барыбер дә теге ярар, оныттың инде аларны. Ничек менә организм шуны хәтерли, ничек ул аны безгә менә шулай сигнал бирә. Панический атака белән күп кенә очракта миңа клиентлар мөрәҗәгать итәләр. Мин инде аның симптомнары белән таныш, чөнки үземнең якыннарымның арасында да панический атака булган кешеләр бар. Олыларга килгәндә, олылар әле аңлап бетермиләр аның нәрсә икәнен. Алар аны кабул итә алмыймы шунда? Кабул да итә алмыйлар, чөнки элек андай бер булмаган бит. Нинди инде ул панический атака, нәрсә инде ул? Уйлап чыгарма диләр инде. Ул хәзер бөтен нидә тиштә ишетелеп тора. Ул вакытта инде ул булмаган һәм күбесенчә олылар фикеренчә ул кан басымының менә шулай йөгерүе, я күтәрелү, я кинәт кенә төшүе, уйнавы, йөрәк бик тибүе, тахикардия дип атыйбыз инде без аны, күкрәктә менә шундый авыр хис барлыкка килүе, сулыш җитмәү, курку хисе барлыкка килә, менә үләм дигән уй фикерләр барлыкка килә. Менә шундый симптомнар ул чынлап кына әйткәндә хәзерге безнең җәмгыятьтә инде, безнең дөньяда ул панический атака дип атала, андый диагноз бар һәм аның өстеннән күп кенә психологлар, психотерапевтлар эшлиләр. Ни өчен барлыкка килә дигән сорауга мин булай дип җавап бирер идем. Ул менә шушы сез әйткәнегезчә җыелган эмоциялар бер мәлдә шартлый. Менә шулай күз алдына китерсәк, менә ул эмоциялар җыела да һәм бер мәлдә шартлый. Шартлаган вакытта шушы паническая атака барлыкка килә. Ул шулай эмоциональ һәм физик яктан бик каты арылган чак. Менә организм шункадәр ара, аң башка хәле калмый алга барырга, атларга. Һәм инде ул шулай панический атака белән сигнал бирә. Ял итте. Тукта инде ди. Кеше чаба дип син дә чапма инде дип. Менә ял ит инде дип, сулап ал дип, дөньяның матурлыгын күреп ал дип, шундый менә сигнал бирә. Менә бу паник атака вакытында нишләргә? Кайбер җирләрдә укыганым бар. Мин аннары соң инде бу әйбер белән күбрәк кызыксына башладым. Тагын була калса нишләргә икәнен күп җирләрдә язганнар иде. Менә берәр предметны алырга һәм аны тасвирлый башларга. Ул зур, ул шундый кара төстә мәсәлән, ул теге төсләрен аның ачыкларга. Бу эшне эшләргә кирәкме? Гомумән нишләргә? Менә паническая атаканың симптомнары башлангач, иң беренче без нәрсәгәдер игътибар бирергә, игътибарыбызны башка әйбергә юнәлдерергә тиешбез. Мәсәлән, шулай уканда ниндидер зданиеме безнең каршыда, кеше үтәме, здание икән, әйдә этажларын саныйбыз. Баш мие башка әйбер турында уйларга тиеш. Чөнки менә шушы куркуда зацикливаться иткәч,
кергәч, без югалып калабыз. Безнең менә бу симптомнар тагын да күбәя башлый. Үзебезнең уй фикерләребезне башка якка юнәлдерсәк, без инде тынычлана башлыйбыз. Суларга кирәк, дөрес, суларга. Менә дыхательный техника дип атыйбыз инде без аны, әйме? Сулап, шулай башка якка уй фикерләребезне юнәлдереп, һәм үзебезгә тынычлан, барсы да әйбәт, хәзер сулыйбыз, син яшисең, үз-үзеңне тынычландыру дигән саморегуляция эшләргә кирәк. Ул ярдәм итә. Монда син хәзер үз-үзеңә психологка әйләнәсең инде. Әйе. Тынычланабыз, сулыйбыз дип. Әйе, нәкъ Төсләргә килсәк, менә көз көне без күбрәк шундый соры, караңгы төсләр киеп йөрибез. Бу бәлки инде безнең менталитет белән дә бәйледер. Бәлки әти-әниләребез безгә шулай өйрәткәндер. Көз көне, анда яз көне пычрак күп, пычранмасын өчен безнең инде киемнәр кара әйберләр сайлыйбыз дип. Ни өчен менә төсләр бик мөһим шушы көзге чорда, һәм алар безгә ничек тәэсир итә? Мин бүген сезгә метро белән килдем, һәм метрода кешеләрне карап утырдым инде. Кызык, кем ничек киенгән? Мәсәлән, төсләргә килгәндә, күбесенчә әлбәттә инде кара. Төс без үзебездә бүген бит кара төстә. Total black, почти. Әйе, ул бит тренд, мода, ансы да бар бит әле. Безгә бит мода белән дә бер аяктан атларга кирәк. Монда әле ансы беренче. Тагын хатын-кызларның менә инде бу. Biz егет дип әйтикме соң? Без уйлап табабыз, без үзебез уйлап табабыз, үзебез шуның өчен кайгырабыз. Әле ярый хатын-кызлар бар. Һәм менә күбесе шулай кара киемнән, соры киемнән, бик әз кеше ниндидер якты киемнән, яисә ниндидер якты элемент үзенең киеменә элгән, куйган, кигән дип әйтик инде. Мин үзем дә кичә, үзем социаль челтәрдә шундый сораштыру үткәрдем. Үземнең аудиториям арасында нинди төсләр, яисә нинди киемнәр сез көз көне киергә яратасыз? Якты төсләрме киемнәрдә кулланасыз, яисә инде шундый пастель тонында булган төсләр? Һәм беләсезме, менә бүген шулай ук сезгә килер алдыннан мин аның результатларын карап алдым. Күбесе пастель тоннар өчен җан ата. Ни өчен, әйме? Чөнки пастель төстәге пастель төсләр алар безгә шундый тынычландыру хисе бирә, рәхәтлек хисе. Урысча әйткәндә, как в домике. Менә үзебезне шундый идәге кебек җайлап кына, менә рәхәт, тыныч итеп хис итәбез. Әлбәттә инде алар арасында якты төсләрне сайлаган кешеләр дә бар. Көз көне якты төсләр, ул менә шундый позитив төсләр дип әйтик инде. Ул кызгылт сары, оранжевый. Модада хәзер. Әйе, ул һәм модада кыңгырт. Быелгы көзнең тренды тоже кыңгырт төс. Ул да шулай, беләсезме, ниндидер тынычлык төсе бирә, ул барыбер, әйме, ул күзгә алай ук яктылык истәми инде, ләкин менә күңелдә ниндидер җылылык хисе бар. Ул ничектер менә теге кофе белән бәйле, шоколад белән бәйле. Һәм яшел төс, шулай ук безнең психик яктан ул бик файдалы төс, тынычландыра дигән төс. Менә гомумән безнең бүгенге кабинетны алсак та, әйме, монда кара ак төсләр булса, күңелсезрәк булыр иде, әйме. Офисларда гел шулай. Шуңа күрә мөгаен эшләгән вакытта күңел төшәдер, эшлисе килмидер. Әйе, берәр нинди дә булса якты элемент кирәк. Өстәл. Әйе, менә безнең нидә кабинетта бүген шундый матур өстәл, матур урындыклар һәм кәеф тә күтәрелә. Әйме, шуңа күрә безнең тормышта, гардеробта ниндидер булса якты төсләр кирәк. Алар мөһим рольне уйный. Алар мөһим рольне уйный, чөнки аларга карап безнең ресурслар барлыкка килә, кәеф тә күтәрелеп китә. Һәм беләсезме, мин бер көнне шундый мәгълүматкә табындым. Психология, мода да психология бар безнең, әйме, һәм шул мода өлкәсендәге психолог, аның исеме Джон Карен. Ул дофаминовый гардероб дигән термин уйлап тапкан, һәм менә шушы дофаминовый гардероб нәрсә турында? Якты төстәге киемнәрне кию
яисә инде якты төстәге киемнәрне гардеробта булдыру, ул безнең баш миендәге дофаминның матдәсенә тәэсир итә икән. Димәк, безнең организмда шатлык гормоны күбәя. Һәм безнең кәйф күтәрелә, тормышка карашыбыз үзгәрә, энергия барлыкка килә башлый. Шуңа күрә безгә гардеробта ниндидер булса якты элемент булдырга кирәк. Шарфмы ул, шапкамы, перчаткамы, сумкамы. Хәзер бит инде безнең менә стиль ягыннан шуның кадәр күп мәгълүмат, стилистлар да күп. Һәм менә шушы кара киемнәрне дә нинди дә булса якты төсләр истәп, Стилизовать итеп була. Стилизовать итеп була. Һәм менә бу төрле элементлар турында сүз чыккач әйтим әле. Мәсәлән, кызыл төс бар бит әле. Аны бит һәр кеше дә кия алмый. Барыбер дә менә кызыл төсне киясе килсә, шулай ук менә элемент кертеп җибәрергә мөмкин. Нәкъ шулай Илүзә, мәсәлән. Нәкъ менә шушы менә бүлдердем инде, кызыл төсне ни өчен без кия алмыйбыз, кайбер кешеләр мәсәлән. Кызыл төс ул агрессив төс дип санала. Чөнки менә шундый мисал китерим инде, бозаулар ничек кызыл төсне яратмый диләр, әйме? Кызыл төскә ул агрессив, үгезләр менә үгезләр, бозаулар түгел, үгезләр. Чөнки кызыл төс ул безнең баш миендә, безнең генә түгел, хайваннарның да шундый агрессия барлыкка китерә икән. Ул авыр төс. Икенче яктан карасак, ул активистлар төсе, оптимистлар төсе. Менә шундый бик каты үз-үзенә ышанучан кешеләрне. Совет заманына кайтсак, анда бөтен җирдә диярлек кызыл төс. Ләкин аның ике ягы бар. Безнең бит психологиядә темпераментлар бар. Мәсәлән, холерик, сангвиник, меланхолик, флегматик. Кызыл төс ул холериклар төсе. Ул аларга ниндидер бер көч биреп тора. Меланхолик кызыл төс белән яши алмый ул. Аның өчен ул уңайсыз төс. Аңа ниндидер менә күк төсе кирәк, менә шундый җылы төсләр кирәк. Сангвиниклар алар инде мәсәлән якты төсләр ярата, яшел, сары, кызгылт сары. Шуңа күрә безнең психик темпераментыбызга карап та төрле төсләрне булдыру мөһим. Шушы күзгө чорда, мәсәлән, хандра барлыкка килде дисең, күзгө хандра, монда инде психологка яки табибка мөрәҗәгать итү урынлымы, яки депрессиягә әверелергәч кенә барырга кирәкме, белгечкә? Күзгө хандра булганда, без ул авыр вакытны үзебез дә җиңеп чыга алабыз. Димәк, үз-үзебезгә ярдәм итәбез дә. Бу халәттән чыгабыз. Үз-үзебезгә ярдәм итәбез, чөнки алдан әйтеп киткәнемчә, бу нормаль күренеш. Чөнки безнең организм һәм психика ул яңа сезонга кирип маташа, җайлана. Күчеш чоры гына бу. Күчеш чоры, ул табигый хәл. Безнең менә шушы организм өчен, кеше өчен ул табигый хәл. Менә инде бу халәт 2-3 атнадан күбрәк булса, без үз-үзебезгә ярдәм итә алмасак, тагын да күпкә ниндидер зур проблемалар чыга башласа, мәсәлән, инде без аппетитыбыз югала, ашый алмыйбыз, әйме? Һаман йоклыйбыз, идән бер кая чыгасы килми, менә бу 2-3 атнадан күбрәк булса, димәк инде бу депрессия дигән сүз, һәм инде ул очракта әлбәттә кирәкле специалистка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Күбесенчә инде ул психолог, без психологка барабыз. Психолог инде клиент белән аралашып, сөйләшеп, аның халәтен анализлап, ул тәкъдим итәчәк. Беренчедән, яисә инде менә психология яктан төрле техникалар, методлар белән эшләү, төзекләнү дип әйтик. Ситуация авыррак булса, безнең хроническая депрессия дигән термин да бар. Ул инде үзенең последствияларын китерә. Ул очракта психолог клиентны психотерапевтка яисә психиатрга җибәрә, дарулар белән дәваланыр өчен. Аңлашылды. Шулай сөйләшә инде подкастыбызның, аралашуыбызның ахырына да килеп җиттек. Бик күңелле һәм бик кызыклы, бик файдалы әңгәмә булды. Бик зур рәхмәт дип әйтәсем килә сезгә, Чулпан. Һәм бәлки менә әйтәсе килгән фикерегез, киңәшләрегез калгандыр. Шуңа күрә камерага карап, бөтен әйтәсе килгән сүзләрегезне әйтә аласыз. Рәхим итегез. Илүзә, беренче очракта инде бик зур рәхмәтем сезгә чакырганыгыз өчен, менә шушы төп мөһим теманы күтәргәнегез өчен. Алла буйырса, безнең аралашуыбыз, безнең менә бүген эфирда булган мәгълүматыбыз тыңлаучылар өчен һәм караучылар өчен бик файдалы булыр дип ышанып
калам. Амин. Хөрмәтле тыңлаучылар һәм караучылар. Әлбәттә инде көз ул авыр чор. Күп кенә кешеләр депрессиягә биреләләр. Әмма көзнең матур ягы да бар. Мин инде психолог буларак сезгә шушы көзнең матурлыгын күрергә тәкъдим итәр идем. Үзегезнең тормышыгызга күп иттереп якты төсләр истәгез, яңа һөнәрләр ачыгыз, витаминнар турында да онытмагыз. Тәмле, үләнле чәйләр эчегез. Ә депрессия булса, психологка мөрәҗәгать итәргә курыкмагыз. Чөнки психолог ул сезнең өчен дус һәм кирәкле инструментлар белән сезгә ярдәм итәчәк. Подкаст азагында шундый бер моңсу гына соннар белән дә бүлешәсе килә. 300 миллионнан артык кеше депрессиядан интегә һәм ни бары шуның 8 миллионы гына ярдәм артыннан психологларга килә. Шуңа күрә әлеге 8 миллион кеше рәтенә сез керәсез икән, сез әфәрин, һәм әлбәттә инде үз-үзегезгә ниндидер ярдәм кирәк икәнен тоясыз икән, бер дә уялып, куркып тормагыз. Әлбәттә инде белгечләргә мөрәҗәгать итегез. Нәкъ менә шушындый сүзләр белән без инде үзебезнең бүгенге чыгарылышыбызга нокта куеп торабыз. Сезнең белән мин Илүзә идем. Һәм бик зур рәхмәт әйтәсе килә безнең белгечебезгә, кунагыбызга, ул да булса Чулпанга. Чулпан, бик зур рәхмәт тагын бер тапкыр килгәнегез өчен һәм үзегезнең шундый кызыклы фикерләрегез һәм инде киңәшләрегез белән бүлешкәнегез өчен. Бик зур рәхмәт. Һәм бик зур рәхмәт сезгә, кадерле караучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз, һәрдаим безнең белән булыгыз, Алла боерса, һәм әлбәттә инде комментарий, лайкларыгызны куярга онытмагыз. Сау булыгыз.